TMTV. Хайырлы сағатта достар, Татмыстыбы каналында шираттағы хит парад порциясы. Иркінләп отырығыз, мен Лиана қазір резидентларыбызның фобияларын сізге бәйнә сөйлейшекмін. Киттік. Бүгін біздің хит парадыбыздан «Китме» деп жырлаушы Динар Зиянгиров түшіп қала. Динарға оңышлар тілеп, оның клибін қарап өтеміз. Күтем йылсайын, емлем ойайын сарығын Туған яғымы, құшлар қойтуын сағыны Язны қошесі, татлы сапкесі қалада Дүния безелі, нұрға түрілі яңада Язын ярсы көңіл түйі Мүмкін түгіл ері ешұрын қапмай Бәкіт сайрайды сайрай Gitme gitme yemli yaz Sensiz көңілі bolamaz Gitme gitme yemli yaz Sende seyiz senden az Gitme gitme yemli yaz Sensiz көңілі bolamaz Gitme gitme yemli yaz Sende seyiz senden az Татмыстыбы телеканалында премьера достар. Әйдәгіз әлі қаршы алық. Yıqladı yer, jarılıyman senin haqda. Təmli tatlı düşlər dilep, yerimen yanında. Canım, məxəbət ciməşəsin Ömrüm boya yaratırmın Balaqayım sinemin Көрінмәслік жепілер білән Араларны үрәсін Йықла улама, йықла жаным Мәхәббәт җимешесен
Шындай шаян минем улым, йоклап киткән була да, шымырт кебек кара күзләрен ачып, көлеп җибәрә. Йокла, җаным, йокла, улым. Улым, сиңа Ходаемнан исән саулык сорыйман. Тәмле төшләр генә теләп, бишек җырын җырлыйман. Йокла, улым, йокла, җаным, мәхәббәт җимеше син. Гомерем буя яратырмын, балакаем сине мин. Гомерем буя яратырмын, балакаем сине мин. Балакаем сине мин. Хит-парадта резидентларның позицияларын сез генә хәл итәсез. 13-20 номерына тавыш сүзен һәм җырчының номерын язып җибәрегез. Һәм сезнең фаворитлар исемлегендәге җырчылар һичшиксез лидерлар рәтендә булачак. Seni kilemisen jirge tamanı yabam, tamanlarga kömelip kilesin deyip. Ananı kuva başlayma tamanlarına, adaşmasın yoluna göresin deyip. Seni kilemisen kuvamı yok atılıkna, görmesin dip seni kilegenle. Oy balık atam kökten yaladı siben, ondan kuva başlayma tünlerine. Таң аттырам, таудан нурлар сузып, һәм җибәрәм сиңа җилләрне. Мине сихерче миңа хезмәт итә, мәхәббәтнең гүзәл җеннәре. Сине килмисен куамы якытылыкна, күрмәсен дип сине килегәнне. Ой балык атам күктән йылды сибән, оннан куам башлыймы төннәрне. Килмәс булсаң җеннәр ташлап китәр, мин калырмын көчсез бер пәри. Кояш чыкмас, янмас йолдызларда, шундый хәтәр уйлар килгәли. Сине килмисен куамы якытылыкна, күрмәсен
Хит парадның 8-нче позициясында Ралия Шәрәфиева. Курку бар кешедә дә буладыр инде ул. Бер нидән дә курыкмаган кеше юктыр дип беләм. Мәсәлән, мин ужастик кинолар карасам, куркуга салынам дип серләште безнең белән Ралия. Мин язларда сине очрадым, серле күзләреңә карадым да, бер күрүдә сине ярадым. Күзләремә карап сөйәм дидең, бәхетем син дидең, язмышым. Күз алдымнан китми синең һаман, сөю белән тулы карашым. Мин бәхетле бар син булганга, назлап сөюче, бары син минем бәхет кышым. Күзләремә карап сөйәм дидең, бәхетем син дидең, язмышым. Күз алдымнан китми синең һаман, сөю белән тулы карашым. Мин бәхетле бар син булганга, бул янымда мәңге югама. Тик син генә бәхет шатлык әләшүче җаныма. Мин бәхетле бар син булганга, бул янымда мәңге югама. Тик син генә бәхет таратучы, шатлык әләшүче җаныма. Мәңге югалма, тик син генә бәхет таратучы, шатлык өләшүче җаныма. Мин бәхетле бар син булганга, бул янымда мәңге югалма. Тик син генә бәхет таратучы, шатлык өләшүче җаныма. Чираттагы резидентыбызның фобияләре үрмәкүчләр икән. Шуларны күрсәм, күз алдыннан бөтен тормышым үтеп китә. Калтырана башлыйм, әйберләремне алып башка илгә качып китәргә дә риза дип килде 7-нче урын иясе. Кар ява, кар эри, күңелем ястыли, өстемә кигәнем юкадан. Ширемнәрем шытардай, чәчәкләрем атардай, ягымлы кояшлар юк һаман. Ширемнәрем шытардай, чәчәкләрем атардай, ягымлы кояшлар юк һаман. Кояшны бер диләр, елмая ул гөлдиләр, ни
Yaşasın yılmaya dirileşer Güngelimin asteli Güngelimin sinekede Aruna daluna bilmişer Güngelimin asteli Güngelimin sinekede Aruna daluna bilmişer Arıyawa qareri Güngelimin yasteli Üstüme giygenim yuqadan Şireminlerim şıtarday Şeşeklerim atarday Yağımlı Kıyaşlar yok hamam Hit paradımızını devam etemiz. Jir Yaisa klibi şu ekan, 13-20 nomerine tavır sizin hem jirşinin nomerini yazıp jiberigiz. Uzakta kalsam da, yolu aşıksam da
5-нче урында бүген Айнур Галләмов урнаша. Куркуга килгәндә ниндидер фобияләрем бар димәс идем. Тик менә ялгызлыкны яратмыйм. Миңа киресенчә игътибар үзәгендә булушы, аеруча кызлар тарафыннан. Минем дусларым күп, шуңа әлегә ялгызлык мине куркытмый. Айнур, алайса сиңа өйләнергә кирәк инде. Әлегә синең клибыңны да карап үтик. Кайчан булыр без бергә, синең исемеңне куштым, мәхәббәт дигән сергә. Рәмзия, кәй Рәмзия, кайчан булыр без бергә. Сиңа тапшырлар язам, атып алыр кошларда. Исемеңне көйләп җырлай, судагы акышларда. Синең исемеңне куштым, мәхәббәт дигән сергә. Рәмзия, кәй Рәмзия, кайчан булыр без бергә. Синең исемеңне куштым, мәхәббәт дигән сергә. Рәмзия, кәй Рәмзия, кайчан булыр без бергә. Илнур Муфтахов яшьлек тавышын дәвам итеп чираттагы позицияда урнаша. Мин ул каруселләрдән куркам. Шунда йөргән кешеләргә карасам да башым әйләнә башлый дип сөйләде ул безгә. Илнур Муфтахов хит парадыбызда әтисенә багышланган җыры белән катнаша. Һәм бүген ул 4-нче урында. Әтке исеңдәме синең Ахромка бүләк иткән инде белеге чакта? Эй улам, истә. Шуңа хәзер җырлап торабыз инде.
Кояш нурыдай балқый өзің, әткейлі болғаныма тұрмышым, жылы құшағыңны түйіп яшимін, рәхмәтлімін міңләп сиңа язымышым. Әткей бәғірім син, қадірлі янарымда син тірек, бәхітлімін дүнияларда болғаныңа мың рәхмәт. Әткей бәғірім син, қадірлі янарымда син тірек, бәхітлімін дүнияларда болғаныңа мың рәхмәт. Керек шағымда кеңеш бирәсің, үндәшәсің миңа улым дейіп. Яшә әлі әтікәй қайғы білмей, тұрмыш юлларымда нұрлар сибір. Әткей бәғірім син, қадірлі янарымда син тірек, бәхітлімін дүнияларда болғаныңа мың рәхмәт. Әткей бәғірім син, қадірлі янарымда син тірек, бәхітлімін дүнияларда болғаныңа мың рәхмәт. Тұрмышның ең гүзәлін сиңа килә барын бирәсін, һәр шағыңда әткәй тірәгіңні, яғымлы yüзіңні күріп яшисің. Әткәй бәғірім син, қадірлі янарымда син тірәк, бәхітлімін дүнияларда болғаныңа мың рәхмәт. Әткәй бәғірім син, қадірлі янарымда син тірәк, бәхітлімін дүнияларда болғаныңа мың рәхмәт. Бәхітлімін дүнияларда болғаныңа мың рәхмәт. Үшінші орынны Раил Гиззатуллин яулы. Минем хәзер куркуларым юк, ләкин кечкенә чакта бийеклектән һәм судан куркайдым. Дусларым биек тау башыннан кечкенә инешкә ятып төшергәннән соң курыкмый башладым. Дусларга аның өчен аеруча рәхмәт дип шаяртты Раил. Синсез генә көн яктысын тоймый җаным, син булмасаң үтмей көнем, тумый таңым. Яумас кары, исмәс җиле яңгырлары, әй Ходаем, парлый итче ялгызларны. Синсез уйлар, синсез хыял, хыял менә, синсез күңел сызлана гөл көллә белми, синсез рәшә күз алдымны каплый томан. Син язмышым, син табышым, син бар дөньям. Синсез уйлар, синсез хыял, хыял менә, синсез күңел сызлана гөл көллә белми, синсез рәшә күз алдымны каплый томан. Син язмышым, син табышым, син бар дөньям. Синсез тормыш минем өчен далага тиң, шул далада мин үземдә тере ятим. Яшәтергә, яшнәтергә тик син кирәк, яшәү көче минем өчен тик син димәк. Синсез уйлар, синсез хыял, хыял менә, синсез күңел сызлана гөл көллә белми, синсез рәшә күз алдымны каплый томан. Син язмышым, син табышым, син бар дөньям.
Hoşmaz tilekleri Jir yüzünde şul kaderli kirekleri Sen bulmasan tuktar gönül, tuktar vakit Minim için sensiz yaşa jirde vardı Sensiz ular, sensiz hıyal, hıyal mini Sensiz gönül sızlana gülkülle bilmi Sensiz reşe güz aldımını kaplaytıman Sen yazmışın, sen tabışın, sen vardın ya Sensiz ular, sensiz hıyal, hıyal mini Sensiz gönül sızlana gülkülle bilmi Sensiz reşe güz aldımını kaplaytıman Sen yazmışın, sen tabışın, sen vardın ya Sensiz reşe güz aldımını kaplaytıman Sen yazmışın, sen tabışın, sen vardın ya Sen yazmışın, sen tabışın, sen vardın ya Әмінә Лилия Гаврилова өтләрдән қорқан. Дөресрәге кечкенә чакта курыккан. Ә хәзер инде әлеге фобияны юк итү өстендә эшлим диде ул. Кечкенә этләр янына барырга, аларны сыйпарга, уйнарга тырышам. Шулай әкренләп үземнең курку хисен басам диде Лилия. Terek zengem kırsa demek min karşı olam Terezene yağmur şipse seni sağınıp kalam Günüm işin başlansa da bulsan da sen koyda da Yağmur koyaş şiller bulup min bitsenin yanında Günüm işin başlansa da bulsan da sen koyda da Yağmur koyaş şiller bulup min bitsenin yanında Әйе, ярар килештек, сәгать 2-дә кафеда. Битеңе җилләр кагылсын, мин сине назлап үбәм. Яшен яшнәгәнне күрсәң, көнләшүемнән үләм. Көнем ничек башланса да, булсаң да син кайда да, яңгыр кояш җилләр булып, мин бит синең яныңда. Көнем ничек башланса да, булсаң да син кайда да, яңгыр кояш җилләр булып, мин бит синең яныңда. Күрсәң, димәк син асыкланам. Сиңа гашыйк булуымнан, мәхәббәтемнән янам. Көнем ничек башланса да, булсаң да син кайда да, яңгыр кояш җилләр булып, мин бит синең яныңда. Көнем ничек башланса да, булсаң да син кайда да, яңгыр кояш җилләр булып, мин бит синең яныңда. Көнем ничек башланса да, булсаң да син кайда да, яңгыр кояш җилләр булып, мин бит синең яныңда. Мин бит синең яныңда.
Лидерлар позициясын дәвам итеп, бірінші орында білем жыры белән Айгөл Мөхетдинова орнаша. Матур итеп жырлаудан тыш Айгөл әле автоледи да икән. Машина белән артка баруны иң зур фобиясы итеп саный ул. Нишләптер калтырана, курка, йөртә белми башлыйм дип аптырый Айгөл. Курыкма Айгөл, бүген син беренче урында. Котлыйбыз. Күзләргә караса да, синең юлың башка, минем юлым башка. Бер үк юллар безнең өчен булмаса да, әйтелмәгән сүзләр барын беләм. Син башканың яры ансын күрәм. Бергә булу мөмкин түгел икән. Тик нигәдер һаман сине сөям. Күңел елый инде, син юатма мине. Икебез дә язмыш кочагында. Урап сагышларга, юлыгып ялгышларга, янабыз бит дөрләп сөю чагында. Әйтелмәгән сүзләр барын беләм. Син башканың яры ансын күрәм. Бергә булу мөмкин түгел икән. Тик нигәдер һаман сине сөям. Әйтелмәгән сүзләр барын беләм. Син башканың яры ансын күрәм. Бергә булу мөмкин түгел икән. Тик нигәдер һаман сине сөям. Тормышымнан китеп югалырга, инде күпме була газапланып миңа. Гөл адашып йөреп язмыш буранында. Әйтелмәгән сүзләр барын беләм. Син башканың яры ансын күрәм. Бергә булу мөмкин түгел икән. Тик нигәдер һаман сине сөям. Әйтелмәгән сүзләр барын беләм. Син башканың яры ансын күрәм. Бергә булу мөмкин түгел икән. Тик нигәдер һаман сине сөям. Әйтелмәгән сүзләр барын беләм. Син башканың яры ансын күрәм. Бергә булу мөмкин түгел икән. Тик нигәдер һаман сине сөям. Тик нигәдер һаман сине сөям. Тик нигәдер һаман сине сөям.
хиссе яхшылыкка илтми. Фобияларны онытыгыз да киң сулап, рәхәтләнеп яшәгез. Яшьлек тавышында урыннар билгеле. Әңгәмә тамам. Димәк, саубуллашыр мизгелләр дә килеп җиткән. Киләсе атнада очрашканчыга кадәр. Тапшыруны карап өлгермәгән булсаң, YouTube каналына язылырга онытма.